Республиканың кайбер төбәкләрендә игеннәрне урып җыю тәмамланып килә. Һәр гектардан уртача 16 центнер уңыш чыга. Зәй, Балташ, Тукай, Тәтеш районнарында ул 20-22 центнер чамасы. Корылык шартларында игенчеләр сынатмый үстерелгән ашлыкны югалтуларсыз җыеп алу өчен барысын да эшли. Иген кырларыннан безнең репортаж. Һава шартлары мул уңышка өметләнергә мөмкинлек бирмәде. Эшәшүне агротәләпләргә туры китереп вакытында башкарып чыксалар да, июнь-июль айларында корылык булу сәбәпле игеннәр тиешенчә башак җыя алмады. Ярый әле, соңгы яңгырлар малларга җитәрлек күләмдә азык әзерләүгә өмет калдыра. Бүген без арыш культураларын җыеп алып бетердек. Алар 800 гектарда иде. Алардан 14-15 центнер гектарынан уңыш җыеп алдык. Анардан семена ясадык, переходящий фонд салып куйдык. Бүген сатарга где-то 600 тонна арыш бар. Ул инде безнең надежда на будущий ГСМ, запчасти и другие затраты, бүтән затратларга кулланырга. Бүген сулы кырларына күчтек. Алар безнең 1500 гектар. Мондый һава шартларында урып җыю техниклары да мөһим. Комбайннар кырда сәгатенә 3 км тизлектә йөри. Игеннәрне төнгә кадәр уралар. Николашкина хуҗалыгы районның икенче читендә. Агротәләпләр үтәлсә дә, яңгырлар явымы сәбәпле көтелгән уңыш үстерелмәгән. Шуңа күрә бер генә башакны да җирдә калдырмаска тырышалар. Бүген чын күңелдән әйтәләм, конечно, үзебезнең шушы малга минем поголовьега инде бу уңыш зернофураж да шулай грубый сочный карма буенча да мен үзебезнең планны үтимен. Ул минем ризык быел кышкылыкка кышлату чорына җитә. Шуңа күрә бүгенге көндә шулык уборка белән бер рәттән шулай ук бар җирләрне эшкәртү бара. Начар һава шартлары терлек азыгы белән тәэмин итүдә кыенлыклар тудыра. Бигрәк тә эре терлекчелек хуҗалыкларында. Баулы муниципаль районы башлыгы Рамил Хөкемулович тәкъдиме белән сәнәгать предприятиеләре витаминны яфрак азык әзерләүдә ярдәм кулын суздылар. Ул бигрәк тә яшь терлекләр өчен файдалы. Без үзебезнең яктан урып җыю эшләрен вакытында башкару, туфракны эшкәртү, киләсе ел уңышы өчен орлык материалын әзерләү турында борчылабыз. Июньдәге корылык Мөслим районы игенчеләрен дә нык борчуга этәрде. Әйдәп баручы Исламов фермер хуҗалыгы быел чираттагы рекордлары белән мактана алмый. Биредә җирне эшкәрткәннән соң саламны басуларда таратып калдыру алымын кулланалар. Корылык шартларында ул игеннәрне юрган сыман каплап, җирдә дымсакларга булыша. Моның уңай нәтиҗәсе сабан быдае басуында яхшы күренә. Гектардан 26 центнер бертек җыеп алганнар. Сенің ауыл хуҗалыгында эшләп бәләкәй запасында булмаса, бер елга, 2 елга запас, карма запасы, салам запасы, фураж запасы, семена запасы булмаса, әзрәк кенә ашламасы да була, әзрәк кенә иннәнең гарүчиендә запас тотасың. Әгәр дә запас тота белмәсәк, авыл хуҗалыгында урысча әйтмешли, ничего делать. Авыл хуҗалыгы бик рискованный бизнес, но авыл хуҗалыгында рәхәтләнеп акча эшләргә була. Менә без үзебезнең хуҗалыкта комбайнерлар менә бу сезонда, но мен инде зарплатаны 2-гә арттырып куйдым сразу. Тарифный ставканы 2-гә арттырдым. Премияларында былтыралар 300 мең акча эшләгән булсалар сезонда, бу ел нәкъ шундый ук акчаны эшлиләр. Но намалат әзрәк инде комбайнерның гаебе юк. Республиканың Идел аръягындагы Шүпрәле районында да урак тәмамланып килә. Равил Бекчуров җитәкләгән крестьян фермер хуҗалыгында 3,5 гектарда бертек суктырасы бар. Уртача уңыш узган ел белән чагыштырганда 3 тапкыр кимрәк булса да сыйфаты яхшы. 3нче класска туры килә. Бу ел төзедек без белорусский оборудование катердык, 12 миллионга төзедек зерноочистительный комплекс. Монда триерный, семенной триерный блоклар куйдык и первичная очистка за час производительность 80 тоннага куйдык. Тоже шундый машиналар, киләчәктә зерновое семеноводческое хозяйство ясама кирибез инде. Урак кызу темплар белән бара. Комбайн бункерлары бертек белән тулуга, андырга ташу өчен машиналар килеп җитә. Качествосы быелгы белән чагыштырганда семеналарның былтырга караганда яхшырак, әйбәтрәк. Кликовинасы да былтырга караганда быел әйбәтрәк дип була инде. Желательно былтырга еллары яхшырак иде инде. И урожайность да былтыр безнең берсәгендә 30лап чыкты инде. Быел 18-20 белән генә бара. Арпалар 15-16 белән чыкты.
Фермер хуҗалыгы хөкүмәт ярдәменә таяна. Зур чынлыда зур планнар белән яшиләр. Тиздән авыл янында тамчы белән сугарулы алмагач бакчасы булачак. Кура җиләге белән карыган үстерергә дә җыеналар. 300 гектарда иш сугару агрегатын көйләгәннәр. Шишмә сулары буада җыела. Кырлык шартларында сугару системасының эше аеруча кирәк. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Баулы, Мөслим һәм Шүпрәле районнары.